Кукмараның 4-нче мәктәбен тамамлаган Украинада махсус хәрби операция барышында хезмәт бурычын үтәгәндә һәлак булган өлкән лейтенант Илмир Кашапов һәм рядовой Рузель Сабирҗанов истәлегенә истәлек такталары куелды. Бу тантаналы чарада аларның әти-әниләре, туганнары, район башлыгы, хәрби комиссар, район җитәкчелеге, педагоглар катнашты. Мемориаль тактаны ачу мөһим мәсьәлә турында сөйләшү дәресе белән бергә туры килде. Егетләр, без бүген сезнең белән ватаныбыз каһарманнары, аларның батырлыклары турында сөйләштек. Кашапов Илмир белән Сабирҗанов Рузель дә бабалары кебек ватаныбыз сагында булдылар. Мемориаль такта ачу тантанасы район башлыгы һәм егетләрнең әти-әниләре, туганнарына тапшырылды. Безнең киләсе буын, яшь буын, үсеп килә торган буыннар беркайчанда аларны утырга тиеш түгел. Бу мәңгелеккә безнең районыбызда геройлар булырга тиеш бу җегетләр. Тантанада катнашучылар сугышта катнашып гомерләрен тынычлык өчен биргән сугышчыларны 1 минутлык тынлык белән хөрмәтләделәр, чәчәкләр салдылар. Районның хәрби комиссары матәм сүзе белән чыгыш ясады. Наша страна, как и наш Кукмара, славится своими героями. Илебез, Кукмарабыз кебек үк һәр вакыт үзенең каһарманнары белән дан тота. Әмма кызганычка каршы, һәр герой сугыштан исән чыга алмый. Куелган бурычларны үтәү нәтиҗәсендә һәлак булганнарны искә алу, исемнәрен мәңгеләштерүгә бәйле мондый чаралар безнең өчен бик мөһим. Хәтеребезне саклап калу һәм бу истәлекләрне яшь буынга тапшыру. Бу чын батырлык һәм дан үрнәге. Сугышчы Илмир Кашаповның әтисе улы хөрмәтенә куелган мемориалны югары бәяләде. Тиздән тыныч вакытлар җитүенә өметін белдерде. Мы очень благодарны. Улларыбыз турындагы истәлекләрне мәңгеләштерүләренә без бик рәхмәтле. Гаиләбез, дусларыбыз һәм туганнарыбыз исеменнән сезгә рәхмәт әйтәбез. Россия Федерациясе указы нигезендә Украинада махсус операция барышында һәлак булган Илмир Кашапов һәм Рузель Сабирҗановка сугыш бурычын үтәгәндә күрсәткән батырлыгы өчен үлгәннән соң батырлык ордены тапшырылды. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.